Assalamu alaikum. Allah'a tapşırıp izgi Ramazan ayına da ayak bastık bu günlerde. Alda bizni barlıq din kardeşlerimizin sağınıp kütüp alatırgan izgi gamellerge ayırı şabay big cevaplı günler kütü. Мәгълүм ки, Рамазан айы ураза белән генә шикләнмәй. Төрле шаралары, төрле шауыздырылышы ифтарлары, хәтта бәйгеләре белән ул безне тагын да берләштерүче һәм дөнья куудан бераз гына булса да йолып торучы зур бәйрәмгә әверелә. Студиябыз кунаклары белән алдагы бер айга эш тәртибен барлыйбыз. Hayırlı kеш, hürmetli konaklarımız, Ramazan mübarek bulsun. Ne için Müslümanlar bu ayını zorluyor? Rüstem Hazret sizden başlayalım. Ramazan ayı bizning dürüstten de 11 ay boyunda jıyılgan bizning nefsimizni, özümüzün tabiatımızga geri qaytarу için bek zor institut bulup tura. Менә шушы bir ay içinde kilesi 11 ayga kişi özün nişli, özün hazırlı. Hem şul vakıtta özünün tabiatın tertibine kaytara. Hem şuşa uraza vakıtında uraza tutuğu bilen, gündüz uraza tutuğu bilen asıl maksatı canın hem tenin terbiyelev, hem dürüstten de bu gıbedet, bu uraza tutuğu tertibi özünün özü bu meselede aklı ikenlikin indi sınğı 30 yıl içinde gene tügül, ölükte anın kullanığın kişi anlağan indi nindi ikenlikin. Hazırgı sınğı 30 yıl içinde yana buğun üzüp çıktı. Onlar bu urazanın şunday yakların üzleri üstünde görgen kişiler de var ikenlikin etip öteskilem. Монда ураза ни өчен кирәк дигән вакытта, әлбәттә инде аның сәламәтлек ягыннан бик узак сөйләргә була. Гәрчә бүген арабызда диетологлар булмаса да, шулай да шәхсән минем өчен бик җиңел генә һәм аңлаешлы итеп җиткерә торган берничә сүз очрады. Моңарча бәлкем ишетеп онытканмындыр инде мин аларны. Аларның беренчесе ураза тоту, сез әйткәнчә, ул гыйбадәт. Һәм башка көннәрдәге гыйбадәтләрдән аермалы буларак, әйтик без закат түлибез икән, ул берничә мизгелне алырга мөмкин бүгенге көндә. Намаз укыган вакытта ул берничә минутны алырга мөмкин, ә бу гыйбадәт ул көне буена бара торган гыйбадәт. Дәвамлы булып тора инде. Һәм көндәлек эшләрне эшләп йөргән вакытта да кеше гыйбадәт халәтендә булып чыга. Һәм бу үзенә күрә әле бер төрле хәзерге көндә бик модный сүзләр бар, медитация дип әйтик инде. Моның да бер төрле фәлсәфәсе бар. Ул гыйбадәтнең тагын нинди өлешләре, нинди яклары бар. Аннан чыкмас өчен нәрсәләрне үтәргә кирәк? Әгәр дә ки без төп асылына карасак, уразаның төп асылы ул судан, ризыктан, jinsi münasebetlerden gene tıyılıp turu түгел, ул әлбәттә үзебезнең нәфсебезне тыю. Рөстәм хәзрәт әйтүе буенча, һәм инде шулай ук телебезне тыю. Пәйгамбәрбез вакытында яшәгән шундый бер хатын-кыз, кайсысы ураза тотып та телен тыя алмаган. Пәйгамбәрбез әйткән, аның уразасы уразадан бармый дип әйткән. Шулай ук кеше турында начар ялган сүз сөйләү яки инде гайбәт сату, шулай ук инде начар фикер йөртү дә нәк безнең уразабызга зыян китерә ала һәм инде савабын бездән урлый. Шуңа күрә сез әйтүегез буенча бу бер медитация буларак инде безгә ай дәврендә үзебезнең нәфсебезне, акылыбызны саф халәттә тотырга Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә насыйп итсен һәм инде бу эштә без нык тырышлык күрсәтергә тиешбез. Теге ашамыйча, ичмичә аны ишәктә торалар дип әйтәләр. Әмма инде рухи итеп үзебезнең күңелләребезне паклау һәм инде идреслектә тақва һәм иманлы байыту бу инде безнең төп максат һәм без шул максатка иншалла ирешербез дип ышанып калабыз. Онытылып китсәң нишләргә, хәзрәт ярар? Телне тешләп булса да торып була инде. Күзне тыярга кирәкме бу шурда? Күз уразасы, тел уразасы, фикер уразасы. Хәзер инде Аллаһка шөкер, менә инде без яңа бер дәрәҗәгә чыгарга тиешбез. Теге ризык-сусыз гына тору түгел, әлбәттә инде менә бу начар фикерләр һәм инде начар гамәлләрдән, ниятләрдән дә ерак булырга Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә насыйп итсен. Ерак торырга дип әйтик, мәсәлән, синең янында кемдер анда начар сүзләр сөйли икән, шул гайбәт сата икән. Ул вакытта нәрсә эшләргә? Ничектер китергәме, менә
Пәйгамбәрбез әйткән, әгәр дә синең белән нидер кеше ырышып китсә, Рамазан айы булсын ул, башка син ураза тоткан көннәреңә туры килсә, инни саим дип әйтергә кушкан Пәйгамбәрбез. Дөреслекдә мин уразада дип шул сүзне бүлергә һәм шул синең белән дип әйтик инде дошманлык чыгарырга теләк булган кешеләрдән ерак тотарга үзеңне тырышырга тиешсең, китепме, яки инде миңа бу сүзне сөйләмә, мин синең гайбәтеңне ишетергә теләгем юк дип сүзен бүлергә дөреслекдә мин ураза дип әйтергә кирәк дип әйткән Пәйгамбәрбез. Айгөл ханым, менә bir ай эчендә Диния нәзарәтендә Татарстанда яшәүче дин кардәшләребезгә бик күп чаралар әзерләде. Нинди чаралар ул? Мөфтиятебез тарафыннан бөтен республика буенча без инде бергәләшеп бик күп чараларның планнарын әзерләп куйдык елдагыча. Без инде тырышабыз менә шушы Рамазан халәте турында халыкка сөйләргә. Менә безнең хәзрәтләрнең сүзләренә кушылып минем әйтәсем килә, чыннан да хәзерге вакытта яшь буын, яңа буын арасында Рамазан һәм уразаның кыйммәтен аңлату эшләре алып барганлыктан дадыр инде ул. Кыйммәтен аңлаучылар елдан-ел арта бара. Алар Рамазанны ураза тоту гына, ашмыйча, ашаумыйча гына туру иттереп түгел, зур гыйбадәт, бик кирәкле гыйбадәт икәнен аңлап ураза тоталар, Аллага шөкер. Менә шушы юнәлештә без эшләрне алып барабыз, әлбәттә Рамазан аена кадәр инде ул эшләнә. Ай буенча бөтен мәчетләрдә, мөмкинлеге булган мәчетләрдә ифтарлар оештыру, авыз ачтыру, инде үзе мәчеттә утырту мөмкинлеге булмаганнар, алар мөхтаҗ гаиләләргә ифтар тартмачыклары әзерлиләр һәм аларны өләшәләр. Рамазан изге гамәлләр ае дигән махсус шундый проектыбыз бар. Төрле чараларыбыз арасында инде яратканы ул инде безнең республика күләм ифтар. Ул турыда да озаклап сөйләргә мөмкин булыр иде. Ул быел нинди көндә булачак? Быел без инде Алла бирсә көтәбез 15 апрельдә булыр диеп. Бүгенге көндә әзерлек эшләре бара. Без аралашабыз, оештыручылар белән сөйләшәбез һәм волонтерлар туплыйбыз әлеге чарага. Инде мин сөйнеп әйтәм, башка еллардан аермалы буларак, быел инде эшебезнең нәтиҗәседер күрәсең, безнең волонтерлар белән бернинди дә җитешсезлек юк. Безнең Рамазанга менә кирдек, ифтар шушы вакытта. Без волонтерларны туплый башлыйбыз дип әйтүгә, безнең 300-400 волонтерыбыз шуларга да теркәлеп куя. Бу инде замана технологияларының да алга китүе белән бәйле, әлбәттә, чөнки алар бер чатка тупланган, алар шунда утыра һәм безнең республика күләм шул көнне, республика күләм ифтар шушы көнне дигән язуны көтеп кенә торалар һәм менә телефон клавишларына басарга әзер булып торалар. Менә берничә тапкыр ифтар дидегеме, яшерен батырын түгел, шундый күпше мул тормыш алып барган яшьләребез, шул исәптән мөслимәләр дә бар. Алар шундый зурлап ифтар оештыралар, шул ифтарга инде шулай алар кебек мул тормышта яшәүче ханымнар, туташлар киләйме. Менә мондый ифтарлар оештыру ни дәрәҗәдә дөрес? Бәлки аның билгеле савабы бардыр, бәлки мөхтаҗ кешеләр өчен ифтар оештыру дөресрәк булыр. Хәзрәт, сез ничек уйлыйсыз? Әлбәттә, бу гамәлне кылучы кешегә гамәлең дөрес түгел дип әйтеп булмый. Ул шәригать йөзеннән туры килгән рәвештә эшләгән булсалар, купшымы, купшы түгелме икәнен аңсына карамый инде, килеп ашарга тиеш. Ул бит шулай ук ачтырганда 14 сәгатьме, 12 сәгатьме менә ураза тоткан бит инде. Һәм бу бит инде безгә бирелгән мал-туар белән яши адәм баласы, аннан кеше кача алмый. Икенчесе, дөрестән дә ул теге пәйгамбәрбез үз вакытында да аны тәҗрибә кыла торган булган, васыят итеп калдырган һәм бик галимнәр дә, әүлиялар да үз вакытында яхшы тәҗрибәне керткәннәр. Ниндидер берәр мул стәл булса, монда хәерче бармы дип сорый торган булганнар, үзләре утырыр алдыннан, хөрмәтле хәзрәт утырыр алдыннан, монда хәерче кеше бармы дип сорый торган булган. Монда хәерче кеше юк дип әйткәндә, бер кешене китерегез дип әйтәләр булган. Анда инде бөтен мәҗлес халкы тукты, теге кешене табалар, урамнан чыгып кертәләр, тартып утырталар. Аннан соң гына утыру. Бу шундый әдәп, әхлак булган. Әлбәттә, моны бүгенге чынбарлыкта, безнең менә бүгенге кысаларда күпше яшәгән кешеләр дә әгәр дә әлбәттә бу нидән соң, бу чыгыштан соң, бу безнең сөйләшүдән соң үзләренең җыелышларына, үзләренең шундый үзләренең менә бу чараларына мөхтаҗ кешеләрдән бер-ике кешене чакырсалар, зыян китерми.
Әкем ул бүгенге көндә мохтаҗ дип әйтеп була торган кеше. Хәерче дигән кешеләр бит инде менә безнең арабызда барлап кына карагыз. Теге ипидә ала алмаслык хәлдә йөрүчеләр юк бит инде алар. Алар бик күп. Алар бик күп әйтер. Алар бар. Юк, эзләп тапсаң каядыр картлар йортлары тирәсендә, ниндидер приютларда һәм башка җирдә бардыр. Шушы кешенең мул яшәүче кеше мохтаҗлар бетте дип уйламасын өчен Аллаһ Тәгалә шундый юлны өйрәткән инде безгә. Аны дөрестән дә ул юлны үтәргә тиеш. Ул бит үз вакытында күпчелек мул яшәгән кеше, бүген мул яшәгән кеше, моннан 15 ел элек бит ул абсолют рәвештә иң матдияктан иң аскы халәттә булганын да онытканнары бар араларында. Менә шуны онытмастан бит ул. Аның берәр төрле бусагасы юкмы дип сорауым. Бусагасы юк аның. Менә кеше үзеннән мохтаҗрак кешене белә икән, үзеннән ул бик хәллеләр арасында, бик хәллеләр өчен урта хәлледә хәлсез. Ул аны чакыра инде нә кил дип. Менә бу безнең икътисади яктан арада менә лифт булырга тиеш дип аңлата бу. Арада лифт булса, ул яхшы. Менә шу арада лифт булмаса, аннан соң инде безнең Алла асын революциялар килеп чыга. Менә бу нидә җәмгыятьтә бик хәлсезләр, урта хәллеләр, бик хәллеләр арасында шул лифт булса, араларында йөреш булса бер-берсенә, ул вакытта җәмгыятьтә тынычлык була. Әгәр дә араларында йөреш булмаса, йөреш туктаса, бу һәр вакытны без белгән бөтен тарихта, кешелек тарихында кызганычка каршы җәмгыятьтә бер каршылык тудыра. Менә мохтаҗлар дигәннән шул ук ялгыз яшәүче картлар, ялгыз гына авыру бала тәрбияләүче әниләр, аларга да ниндидер шундый купшы ифтарга барып кайту, ул үзенә күрә бер зур бәйрәм. Аларны да миңа калса мохтаҗлар рәтенә кертергә буладыр. Мөселман блогерларыбыз да бар бит әле. Менә бу мәчеттә, бүген мин бу мәчеттә таравих намазын укыдым, бүген мин бу мәчеттә анда ифтарда катнаштым дигән мөселман блогерлары турында без рекламадан соң сөйләшербез, бездән аерылмагыз. Хәерле кич, Таян ноктасы студиясендә Рамазан айы һәм ураза турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Луиза бик матур итеп анонс ясаган иде. Хәзер блогерлар темасына керәбез дип, ләкин аңа кадәр без инде төрле якларын санаганбыз икән, гыйбадәт икәнлеген, ураза турында инде файда биргәнлеген. Бу чорда Рамазан аенда садака бирүнең, закат бирүнең бер төрле аерым статусы бармы икән ул? Менә Рамазан аенда биргәне аеруча да зур саваплы санала дигән. Асылда безнең мәсәлән закат түләү вакыты бар икән кешенең, һәр кешенең битендә мәсәлән кемнеңдер анда шушы вакытта акчасы барлыкка килде, ул бер ел үткәч закатын чыгара. Кемнеңдер икенче вакытта. Бу инде бездә күбрәк әлбәттә кешеләр Рамазан аенда закатын чыгарырга тели, җире күбрәк дип инде мохтаҗларга күбрәк ярдәм итим дип, ләкин аннан да аермалык бар. Һәрбер кешенең үз вакыты булырга тиеш. Менә инде фитр яисә фидиягә килгәндә әлбәттә анысы Рамазан ае белән генә бәйле. Алар нинди садакалар һәм аларның күләме билгеләндеме быел? Ел сайын күтәрелә торган сорау, ялгышмасам, күпмерәк икән быел дигән сораулар ишетелә башлый. Әлбәттә алар билгеләнелде. Безнең инде фидия дигән нәрсә, ул да булса кемдә кем ураза тота алмый һәм аның киләчәктә мөмкинлеге юк, авыру мәсәлән бер авыру аның хронический дип әйтик, ураза тота алмаячак. Алар әлбәттә инде фидиясен түли. Фидия безнең ким дигәндә ялгышмасам 350 сумнан башланып 800 сумга кадәр инде. Аларның һәр көн өченме әллә бер көн өчен минимум 350 сум, максимум инде байрак хәллерәк кеше булса 800 сумга кадәр әлбәттә кеше мохтаҗ кешегә биреп инде ашата ала. Бу бер ашарлык кебегрәк килеп чыга, бер ашарлык сумма. Фитрга килгәндә 150 сумнан башлана, һәм инде 800 сумга кадәр кеше инде өлеш чыгара ала. 150 сум кемнең инде теге хәле кысканрак, кемнең инде хәлдерәк, ул да булса 800 сумнан бирә ала. Ул кайчан берилә торган садака безнең? Безнең Рамазан ае кысаларында. Менә Рамазан ае башланды икән, ул инде гаит намазына кадәр, гаит намазы укылганчы, аңа кадәр инде ул шушы садаканы инде мохтаҗларга билеп чыгара ала. Ягъни гаит көнне, хай җаным, фитр садакасында бирәсем бар әле дип, бәйрәм көне әле бүген, гаит әле ул 3 көн барачак дип, ул көнне йөгереп йөрү ул бик дөрес түгел инде. Юк, намазы укылды икән, вакыт чыкты дигән сүз.
Фитра садақасының тағын істеп әйтәсе келген, ике файдасы бар. Біріншіден ол мұқтажларны сейіндіру, менә мұқтаж болған, енді ярлы болған әбиләребез, студентларыбыз, біздің шәкіртләребез болса, аларға фитра садақасын беру тиешлі, һәм енді хуплана. Һәм икенчедән пәйгамбәрбез әйткән, ул безнең уразада білмей яки біліп қылған недір гынахларыбыз болса, шул гынахларыбызны тигезли һәм паклый. Менә бу безнең өчен бер фурсат, енді мұқтажлар өчен бу сөйініш. Блогерларға көчкәнче тагын бер генә сорау биреп узыйм. Әйме, ураза тутмаган кешеләр бар. Ләкин тутмаса да, белеп, аңлап, сәбәпсез тутмаса да, ничектер күңеле кителгән вакытлары булырга мөмкин. Шул вакытта теге нәрсә дигез садақаны? Фидиясын тукта түләп куйым әле дип түләп куйса, ул аз булса да аның берәр ничек акларга мөмкин микән? Ягъни тутала ул тутмаган, ләкин ярар менә шулай булса бер күңеле тыныч була. Плюс булып торар дигән шикелле. Анда башка рәвештә санала бигрәк кыйммәт ул чыга. Анда ниләр белән, бөтен штрафлар белән бергә кыйммәткә төшә ул. Белә торып эшләгәнгә күрә. Әлбәттә, аның теге түләргә аны йөкләп тә булмый, бигрәк тә хәлсез кешене йөкләп булмый. Ул кешеләргә нарсын әйтелә инде, теге олыгайганнан соң кыш көннәрне тотуыз хәтта бу дип әйтәсең, шуны рәвештә әйтәбез инде без. Киңәштерәләр, кемнәр, кайберләре, шундый кешеләр бар, алар 30-га, 40-ка җиткәннән соң, намазга басканнан соң, без яшьтән үк намаз уку фарыз икәнлеген беләйдек, укымадык, ураза тоту фарыз икәнлеген беләйдек, тотмадык дип ачыктан-ачык әйткән кешеләр бар минем. Бер-ике очрак кына беләм, бүтән намазларын каза кылып бетергән, бүтән уразаларын каза кылып бетергән бер-ике генә очраткан бар, очраклар. Бу бигрәк тә моннан 30 ел элек булган хәлләр инде. Теге Совет чорында тотмаганнар. Әлбәттә, хәтта алар да мен аларның яхшы ягын күрә идем. Совет чорына сылтамыйлар иде. Без ялкаулык белән тотмадык асылда дип, тулысынча намазларын каза кылган кешеләр бар, тулысынча уразаларын каза кылган кешеләр бар. Ләкин алар санаулы. Түләү дигә килгәндә, ул түләү дә шәригатьтә дөрес ул, бөтен штрафлар белән. Мен штраф димин, аның атамалар бар гарәпчә. Гарәпчә әйтәсең, нәрсә икән ул дип шулай булмаса инде дидем. Штрафлар белән бергә түләгәндә, ул вакытта бигрәк ни була инде? Дөрес була асылда. Аның бернинди гынасы юк. Ләкин без аны ялгыш фикерләр булмасын өчен алай гына без генә түләп бетерә торган әйбер түгел ул дип кенә йомгаклап куй. Ул күтәрә торган сумма түгел. Шартлы рәвештә кытылырга чара гына. Менә кытылырга чара буларак бит, хәтта кеше суда батучы кешегә хәтта бер ипне бирсәң дә ул ипкә дә тотынган кебек, бу шул ипләрнең берсе генә, кичкенә аркан булсын. Булай асылда төп хәлендә уразасын кеше тотырга тиеш. Бигрәк тә бай кешегә, элеккеге галимнәр һәм әүлиялар бигрәк тә бай кешегә акча түләп түгел, менә ураза белән тотып бетергә кушатырган булганнар. Син акча түләп тиз кытыласың, уразаңны тот дияргән булганнар. Каза булса да, хәтта җәйге ураза кыш көнендә тотса да, хәерлерәк дип әйтә торган булганнар. Бермә-бер тотырга. Әйдә, нервланып беткәндер инде безнең блогерлар. Көтә. Юк, без билгеле бөтенебездә хәзер интернет заманында, социаль челтәрләр заманында яшибез һәм һәрбер адымыбызны без фотографияга төшереп, анда интернетка урнаштырып барырга тырышабыз. Бар безнең мөселман блогерларыбыз, алар менә инде көн узын йөриләр. Без менә бүген хәзер монда, һәм берничә хәзрәттән ишеткәнем булды. Рамазан аеның савабы кими дигән менә сүзләр. Бу чыннан да шулаймы? Я бер яктан караганда алар бит инде ислам динен популярлаштыралар, име? Икенче яктан менә бу мактану ни дәрәҗәдә савапны киметә икән, Рафис хәзрәт. Иң яхшы дәгъват үрнәк дип әйтәләр, мәсәлән, үз үрнәгендә күрсәтү. Менә бу әйткән хәзрәтләр белән гомумән килешә алмыйм. Нигә дип әйтсәгез, чөнки без бүгенге көндә булсын ул республика күләм ифтарны оештырабызмы, башка ифтарны оештырабызмы, алар өчен фото отчет оештырабыз, кем оештырганын беләбез, шулай бит, кем акча матди яктан булышкан, кем волонтер булып килгән, шулай бит. Шулай ук инде без менә бу социаль яктан, социаль массовый яктан нитсәк, әгәр дә ки мәгълүматны җиткезсәк, Рамазан ул күп закламый, иншалла, берничә елдан соң тагын безнең татар халкының бер гадәте булып калачак. Менә бу Сабантуй турында, кем Сабантуй турында белми, бөтен халык Сабантуй турында белә. Татарлар ул кем? Ул Сабантуй оештыручы кешеләр, шулай бит.
Татарлар нәк шулай ук, иншалла, берничә ел үткәч, менә булай без әкрен генә хәзер шулай телевизордан чыгышлар ясап, радиодан чыгышлар ясап, интернет челтәрләрендә шулай мәгълүмат киң таралгач, әйтәләр, татарлар, мөселманнар, алар Рамазан айы килгәч ураза тота дип әйтәләр. Һәм инде менә закламый, ышаныгыз минем сүзләргә, сирәк и калыр, кайда ураза тотмаган кеше булмас. Шулай ул киң таралачак, иншалла, Аллаһ Тәгалә насип итсен. Безнең һәр гаиләдә ураза тотучы булыр һәм ураза турында ишетмәгән кеше булмас. Бу блогерларны хуплыйк, аларны кисәтеп туктатмыйк бу эшләрне. Блогерлар гына түгел, без табыннарыбызны төшереп, анда социаль челтәрләргә урнаштыру ни дәрәҗәдә дөрес, менә кайсыгыз тагын өстәп әйтә алар. Ниятка килә, анда менә бу мәсьәләдә аларга киңәш кенә бирә алам. Безнең әлбәттә бу мәсьәләдә мин Рәфис хәзрәтнең әйткән сүзен якын күрәм, ләкин шунда бер кичкенә генә киңәш, мактану күңелгә кермәстән, кеше үзенең ниятен, күңеленең түрендәге максатын, ул башкача әйткәндә, күңел түрендәге максатын дөрес күрергә тиеш. Моны ул динебез турында дәгъва, динебез турында сөйлисем килә, шулай шул динебез турында сөйләп, динебезнең таралуына өлешле буласым килә дип ният кыла икән күңел түрендә. Аңа әҗирдән башка бер нәрсә язылмый, гынасы. Гүзәллеген, бизәген күрсәтү. Монда булар әлбәттә инде киләчәктә шул гадәткә керәчәк, бөтен татарларга да хас булачак дип әйтү, ул киләчәк турында. Ләкин бүгенге көнгә әйләнеп кайтсак, ифтар мәҗлесләре башланачак. Аларның төрлесе була бит инде. Зыялылар җыелган ифтар мәҗлесләре дә була, аеруча бөтен масса күләм мәгълүмат чаралары язып чыгатырган, алар берничә була инде әйме. Шул вакытта шундый мәҗлескә чакырылы булса, кемдә кем. Ләкин ул ифтар мәҗлесенә бара бит инде. Ләкин ул ураза тотмый гомумән. Ләкин ул да зыялы булгачны аны да чакырганнар инде. Ул да тәвәккәлләп барырга булган инде, җанашым. Ул бер төрле дөрес саналама ифтар мәҗлесенә бару уразада булмаган килеш, чакырган җиргә барырга кирәк. Малайса мәзәк итеп сөйлиләр, булган хәл дип әйтмим, ләкин бер абзый шулай ифтар мәҗлесенә җыйган, әйдәгез егетләр, иң беренче чәй эчеп алыйк, аннан берәр сәгатьтән авыз эчәбез дип әйтте ди. Андыйрак әйбердә булырга мөмкин хәзерге көндә. Ул хәзерге көндә андый ук рәвештә түгел, менә бер моннан бер 15 ел элек булса, мин аны әйтер идем, анда башкача бар. Теге бездә бу булган хәлгә, мосы булган хәл. Бездә тырышып бөтенебез сәхәрләр ашадык та, уразалар тотып бетердек, уразага ният кылып кердек тә, иртә белән торып бассам, берсе чәй эчеп утырады. Мин ураза битем ди. Хәзрәт, мин чәйсез булдыра алмыйм дип әйтә. Шуның кебек. Моннан 15-20 еллык булган хәлләр булар. Хәзерге көндә андый ук караңгылык юк. Ифтарга бару, менә чакырдылар. Кирәк. Уразада булмаса да. Кирәк, булмаса да. Ник дисәгез, хатын кызның бит һәр көнне ураза тота алмый, кайбер көннәр бар ураза тотмаган көннәре. Әгәр дә аны кунакка чакыралар икән, ул мәчетнең ихатасында түгел икән, ул барырга тиеш була, фарызны үти кунакка чакыручыны. Әгәр дә без һәр вакыт теге ул һәрбер кешенең гызыры булырга мөмкин. Анда хәтта теге игътибарга лаеклы гызыры булырга мөмкин. Ураза тотмаска ир кешенең дә булырга мөмкин, берәр авыру булырга мөмкин. Аны хөрмәтләп чакырганнар икән, ул мин бармыйм, мин уялам дип утырга тиеш түгел. Анда иң хәләл азык, иң бәрәкәтле азык, анда иң бәрәкәтле сөйләшү, иң бәрәкәтле әңгәмә. Шуның аша хәтта ул шул гызырларның кытылу ихтималы да бар. Һәм шуның аша мин белгән теге практикующий имам дип әйтгәндә, мин белгән очракта күп кешеләр ураза тота башлаганы бар шул ифтар сәхәргә йөреп. Ифтарга килә, 1 килә, 2 килә, 10 килә. Димәк, иртәгә үзем дә кереп карыйм әле диде. Хәтта теге без үзен мин диндә түгел дип санаган кешеләр арасында да ураза тотканнары бар. Мин син юк, мин әле пока санада түгел ди. Ураза тотып карадым, 1-2 көн тотып карадым, нормально. Үзенең кызык. Безнең миңа әбием әйткән сүзләрне хәтерлим, менә ифтар дигәннән аштан өстен булырга ярамый дип әйткән сүзләрен. Менә шуңа күрә теге ифтарга ул бит инде аш, шуңа күрә барган җиргә, чакырган җиргә барасы. Аннан соң чакыручы кешенең бит савабы кимеме аннан? Кимемиме? Юк. Ул бит аның нияте белән чакырды, анда стабиль бар. Анда инде киңәш итеп әйтергә кирәк, менә бүгенге көннән шушы тапшыруны караган кешеләр
әгәр дә аларны ифтарга чакыралар икән, ул бит инде иртән чакырып кич бармый. Аларга менә шундый киңәш, уразага керегез әле шул ифтарга барыр алдыннан дип әйтергә кирәктер бәлки. Сораулар бик күп булды, әмма ул сорауларны биреп бетереп кенә булмады, шуңа күрә Алла бирсә, Рамазаннан соң күрешеп, әле берникадәр чараларга да нәтиҗәләр ясарбыз. Шул Тоткан уразаларыгыз кабул булсын дигән изге теләктә калабыз һәм сезнең белән шушы нотада саубуллашабыз. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз.